Әлки жерлегендә, Әлки районында безнең ике культура, кукуруз һәм көнбагыш мәсьәләсе буенча, аның технологиясе, аны үстерү мәсьәләләре буенча елында җыйналабыз. Ул безнең үзебезгә күрә эшли торган бер шундай площадкага әйләнде инде. Чөнки Әлки районы безнең бигрәк Кызылшарык җәмгыяте, Кузангай җәмгыяте культураларын күбәйгәләр. Һәм менә монда үзенең кергән инде технологлары, төрле гибридларны, төрле сортларны монда санау үткәреп, алга таба безнең республиканың мәйданнарына күбрәк масштабта керә, бик кирәкле чара. Инде Әлки җирлегенә килгәндә, менә республика буенча урып җыюшлары бетеп, бертөпләрнең урып җыюшлары бетү ягында, республика буенча 5%-тан кимрәк мәйданнарны бүгенге көнгә җыясы калды. Республика буенча 35, Әлки районында бетерә, Кызганычка каршы 25 сектор белән генә кара туфрак җирләрдә Әлкинең потенциалы республиканың һичшиксез ким булырга тиеш түгел. Шуңа күрә менә бүген сөйләшүләрдә, безнең семинарларда күрсәтелгән безнең технологиялар Әлкигә масштабларак кереп, алдагы елларда зур уңышлар белән безне сөендерерләр дип уйлыйм. Кто занимается особенно инвесторы, превращает подсолнечник в монокультуру, это путь никуда. Поэтому в этой части давайте более осторожно. Вот сказали заразить, а так со временем, вот у нас, если несколько лет назад, вопрос капустной моли в рапсе. Кто его знал? Да, мы его не знали. Сегодня уже этот год это катастрофа. Это катастрофа. Вот чтобы не было вот этих и болезней завозить, вредителей в этой части есть карантинные службы. Когда завозим семена, кто-то предлагает самое лучшее, а все, кто продает, всегда предлагают у него самые лучшие. Поэтому здесь надо быть профессионалом, должны сказать свое слово.